Сәлем сезгә якын кешеләр. Барыгызга хәерле мотор кичләр, төннәр, көннәр теләп, ТМТV телеканалында яшьлек тавышын башлап җибәрәбез. Бу атнада кайсы җырчыбыз ничәнче позициядә булганын берничә мизгелдән ачыкларбыз. Студияда мин Байбулат, шулай итеп башладык. Кызганыч, ләкин бу атнада сәләтле яшь җырчы егетебез Айваз Идиятуллин белән саубуллашып торабыз. Һәм инде алга таба зурдан-зур уңышлар теләп, Айвазның җырын тагын бер кат искә төшереп узыйк әле. Талла, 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 ике беләгем, нигә талла, нигә янна икән минем йөрәгем. Дуслар, иптәшләр, тантаналы рәвештә каршы алыгыз көнебезнең премьерасы. Хуш киләсең, яңа җыр. Бергәләшеп каршы алыйк. Кай тарафта торсак та без, нинди хәлдә булсак та без, чит иткәнне тойсак та без, югалмадык. Татар дигән данабыз бар, татар рухлы каныбыз бар, телебез бар, җаныбыз бар, югалмадык, Татар дигән данабыз бар, татар рухлы каныбыз бар, телебез бар, җаныбыз бар, югалмадык, югалмабыз. Турдык атсаларда, ялкын утка яксаларда, тапласалар, саксаларда, югалмадык. Татар дигән данабыз бар, татар рухлы каныбыз бар, телебез бар, җаныбыз бар, югалмадык, телебез бар, җаныбыз бар, югалмадык, югалмабыз. Усаларда туган җирдән, айырганда безне диннән, ваз кичмәдек туган илдән, югалмадык. Татар дигән данабыз бар, татар рухлы каныбыз бар, телебез бар, җаныбыз бар, югалмадык, югалмабыз. Татар дигән данабыз бар, татар рухлы каныбыз бар, телебез бар, җаныбыз бар, югалмадык, югалмабыз. Югалмадык, югалмабыз. Югалмадык, югалмабыз.
Хит парадыбызны үзенчәлекле җырчы Искәндәр Александров белән башлап җибәрәбез. Кызык, исеме дә, фамилиясе дә бик тә туры килеп тора. Искәндәр Александров сезнең телеэкраннарда. Бергәләшеп карап китик. Миңа төбәп карап тора, араларда күптән җилләр, күпме ялгыш аралардан, карлар төшә әкрен генә. Шәчләреңә синең кунам, йөрәгемнән чыккан яшьләр, карлар булып өстән ява. Кара әле күзләремә, синең караш бер гомер. Кара әле күзләремә, бу мизгелнең кадерен бел. Нигә кабат кисештеләр, аерылган безнең юллар. Нигә һаман яратамын, үтсәләр дә күпме еллар. Кара әле күзләремә, синең караш бер гомер. Кара әле күзләремә, бу мизгелнең кадерен бел. Хисләремне тыя алмыйча, сине кысып кочакладым, синең кайнар иреннәрне мин сагындым, мин тадыдым. Кара әле күзләремә, синең караш бер гомер. Кара әле күзләремә, бу мизгелнең кадерен бел. Хит парадыбызны җырлы гаилә Рамил, Рамилә Хәйретдиновлар алга таба дәвам итәләр. Алар һәр вакыттагыча эштә, һәр вакыттагыча хезмәттә, һәм инде алга таба эшләнәсе эшләр дә бик күп дип уртаклаштылар алар. Димәк, җырлы гаиләгә зурдан-зур уңышлар теләп, хәзер исә аларның клипларын карап китәргә киңәш итәм.
Süyü dolu canlarımı köklerge ışırasın. Kadirlem, kadirlem, in kadirli göz nurum. Yüreğimin türlerinde singire aziz yarım. Kadirlem, kadirlem, in kadirli göz nurum. Yüreğimin türlerinde singire aziz yarım. Balın boylap maturgiller izledim tavalmadım. Maturgilden sikimlere güzelsin aziz yarım. Nazga bulgan senin köngel yüzlerinde yaktı nur. Küs qaraşın qamaştıra ışkın şaşıp tıravu. Kadirlem, kadirlem, in kadirli göz nurum. Yüreğimin türlerinde singire aziz yarım. Kadirlem, kadirlem, in kadirli göz nurum. Yüreğimin türlerinde singire aziz yarım. Senin köngілің хислері тамнардан күшті мекен. Бар балымның тылсым кіші жаның атылған екен. Süyük isi şişme gibi urgalıp dolup tırsın. Köngildeki külbenekler talpırıp ışıp tırsın. Kadirlem, kadirlem, in kadirli göz nurum. Yüreğimin türlerinde singire aziz yarım. Kadirlem, kadirlem, in kadirli göz nurum. Yüreğimin türlerinde singire aziz yarım. Yüreğimin türlerinde singire aziz yarım. Yüreğimin türlerinde singire aziz yarım. Hürmetli dostlar, siz TMTV telekanalında efirde Yaşlık Tavışı öz işin alğa taba devam ete. Öz işimizni alğa taba devam etip, şirattagı jirşi Milevşe Ramazanovaga sözünü tapşırası kile. Köpkine televizor qarawçılarыбыз Milevşe'nin jirin bikte yarattılar, klibinde öz ettiler. Şoňa görä häzir ise әлеге klipni qarap, jirin tınlap kiterge təqdim etem. Bütün dünya boylap keng tanıldı. Мәхәббәтле данлы Казаным. Бай тарихлы серле Болгар иле. Ак мәчеттән яңгырый азаным. Мәңге яшен нурлы Казаным. Сөемдиккә манарасы нур берки Казаныма. Күп милләтле горур халкым дус яши ватанымда. Дус яши ватанымда. Сөемдиккә манарасы нур берки Казаныма. Күп милләтле горур халкым дус яши ватанымда. Дус яши ватанымда. Илһам бирә синең табигатың. Изге җирдә туды моңнарым. Тукайларың сәйдәшләрең белән дан казанган горур ватаным. Мәңге яшен нурлы Казаным. Кара алтын ятмаларың, чишмәләрең, кырларың. Сиңа атап нурлы Казан туды моңлы җырларым. Туды моңлы җырларым.
Чәшкәләргә күмелеп яшисең, ғәзиз туган йортым Казаным. Киләчәгең матур булсын иде, тал бишегем җылы кычагым. Мәңге яшен нурлы Казаным, Сөембиккә манарасы нур бөрки Казаныма. Күп милләтле горур халкым дус яши ватанымда, дус яши ватанымда. Сөембиккә манарасы нур бөрки Казаныма. Күп милләтле горур халкым дус яши ватанымда, дус яши ватанымда, дус яши ватанымда. Сезнең рөхсәт белән беренче өчлекне башлап җибәрәбез. Бронза медальне Эльвира Гыйззатуллина яулады. Котлыйбыз әлбәттә, Эльвира, сиңа зурдан-зур уңышлар телибез һәм ниһаять хәзер синең җырыңны да тыңлар вакыт җитте. Игътибар экраннарга. Сагындырып кына киләсең син, хәтта сайын төшкә керәсең. Әллә миңа җиңел дисеңме син, үзәгемне нигә өзәсең? Сагынуымны басам әле диеп, уйламаска сине тырышам. Юк йөрәгем түзә алмый диеп, үз-үземне генә алдашам. Сагынуымны басам әле диеп, уйламаска сине тырышам. Юк йөрәгем түзә алмый диеп, үз-үземне генә алдашам, алдашам. Бүген дә син килмәдең бит иркәм, җилләр генә куйды сыкырап. Уфукларда ялгыз каен кебек, күз яшьләре акты жылтырап. Сагынуымны басам әле диеп, уйламаска сине тырышам. Юк йөрәгем түзә алмый диеп, үз-үземне генә алдашам. Сагынуымны басам әле диеп, уйламаска сине тырышам. Юк йөрәгем түзә алмый диеп, үз-үземне генә алдашам, алдашам. Сагынуыма кушылып җырлыйм әле, талга кунганы сайрар кошларда. Таң җилләре бәлки җиткерләр син йөргән алыс юлларда. Сагынуымны басам әле диеп, уйламаска сине тырышам. Юк йөрәгем түзә алмый диеп, үз-үземне генә алдашам. Сагынуымны басам әле диеп, уйламаска сине тырышам. Юк йөрәгем түзә алмый диеп, үз-үземне генә алдашам, алдашам. Котлыйм адашны икенче урын алу белән. Кемнәр аңламады, Булат Закиров бу атнада көмеш медаль яулады. Чын күңелдән котлыйбыз, тәбрик итәбез һәм инде моңлы тавышын тыңларга керешәбез.
изге барыш Ерақлардан сиңа қайтып барыш Йөрәгемдә тулы сары сагыш Кырларыңда шаулый алтын арыш Йөрәгемдә тулы сары сагыш Кырларыңда шаулый алтын арыш Айыннарың яшел яулык булга Йөгереп чыга минем каршыма Сәлем сөйлим зыя агышына Әҗырларым сиңа барышыма Сағынып қайттым сине барышым Әр төбәгең изге танышым Шул төбәгдә матур җырлар белән Үтсен иде гомер агышым Шул төбәгдә матур җырлар белән Үтсен иде гомер агышым Үтсен иде гомер агышым Хөрмәтле дуслар, бик тиздән без сезнең белән беренче урынны ачыклаячакбыз, аңа хәтле барлык катнашучыларыбыз белән тагын бер кат танышып китик. Татар дигән данабыз бар, татар рухлы каныбыз бар, телебез бар, җаныбыз бар, югалмадык, югалмабыз. Кара әле күзләремә, синең караш бер гомер Кадерлем, кадерлем, иң кадерле күз нурым Йөрәгемнең түрләрендә сиңдерә газиз ярым Сөйемдик яман арасы нур берки казаныма Күп милләтле ғорур халкым дус яши ватанымда Саңнуымны басам әле дип Уйламаска сине тырышам Йөрәгемдә тулы сары сагыш Кырларыңда шаулый алтын арыш Менә ул мизгел килеп тә җитте. Беренче урында Алия. Алия безнең абсолют лидер. Гомумән алганда, җырчы кызыбыз атна сайын бик күп тавышлар җыя һәм миңа калса, беренче урынга ул күптәннән лаек. Алия, сине котлыйбыз һәм инде хәзер исә җырыңны тыңлауга күчәбез. Яратсак та, сагынсак та бер-беребезне Язмыш айырып газаплый күңелебезне Әйтеләсе сүзне
күннәр калды күрешсәк иде. Шул кадәрле сагындым бит, сагындым сине. Телефон элемтәләре басмый сагышны. Һәр көн саен ишетсәм дә синең тавышны. Ничек булса да күрешик, вакытны сузмый. Бер-беребезгә бирешкән вәгъдәне бозмый. Телефон элемтәләре басмый сагышны. Һәр көн саен ишетсәм дә синең тавышны. Ничек булса да күрешик, вакытны сузмый. Бер-беребезгә бирешкән вәгъдәне бозмый. Сиңа җылы хатлар язам телефонымнан. Тәүлек буе чыкмыйсың бит минем уемнан. Кирәк түгел бүләкләрнең миңа затлысы. Килә бары гомер юлын бергә атлыйсы. Телефон элемтәләре басмый сагышны. Һәр көн саен ишетсәм дә синең тавышны. Ничек булса да күрешик, вакытны сузмый. Бер-беребезгә бирешкән вәгъдәне бозмый. Телефон элемтәләре басмый сагышны. Һәр көн саен ишетсәм дә синең тавышны. Ничек булса да күрешик, вакытны сузмый. Бер-беребезгә бирешкән вәгъдәне бозмый. Телефон элемтәләре басмый сагышны. Һәр көн саен ишетсәм дә синең тавышны. Ничек булса да күрешик, вакытны сузмый. Бер-беребезгә бирешкән вәгъдәне бозмый. Телефон элемтәләре басмый сагышны. Һәр көн саен ишетсәм дә синең тавышны. Ничек булса да күрешик, вакытны сузмый. Бер-беребезгә бирешкән вәгъдәне бозмый. Телефон элемтәләре. Телефон элемтәләре. Телефон элемтәләре. Хөрмәтле дуслар, шулай итеп сентябрь аеның чираттагы яшьлек тавышы чыгарылышы да ахырына якынлашты. Мин Байбулат, барыгызга да зур рәхмәтләр әйтеп, катнашучыларга зурдан-зур уңышлар теләп, бүгенгә нокта куеп торам. Киләсе очрашуларга хәтле үзегезне саклагыз, исән-имин торыгыз. Пока.